өзегезнең урыннарыгызга җайлабрак торыгыз. Исәнермесез, хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, мөхтәрәм милләттәшләр. Безнең шушы онлайн концертыбызны инде карарга җыела башлагансыздыр, име? Барыгызга да яхшы кәеф телибез, әкрен-гәйдәгез урыннарыгызга җайлап утырыгыз. Без берничә мезгилдән бүгенге шушы матур, искиткеч концертыбызны башлаячакбыз. Һәм әлеге кунаклар, тамашачылар җыйнала торган арада мин инде әз генә игълан сөйләп үтәсем килә. Бүгенге концертыбыз барышында безнең бик матур бүләкләр тапшырылачак. Бүләкләргә килгәндә, иң мөһиме, без сезгә, хөрмәтле тамашачылар, концерт барышында сораулар бирәчәкбез. Әлеге сораулар инде алдан әзерләнде. Аларның җавапларын сез үзегез белгәнчә дөрес җавапларыгызны комментарий рәвешендә калдыра алачаксыз. Барлыгы 3 сорау, димәк, барлыгы 3 җиңүче. Беренче җиңүчегә без инде телефонына 500 сум акча салачакбыз. Икенче җиңүчегә шулай ук инде дөрес җавап биргән кешегә без шулай ук 500 сум акча җибәрәбез. Шәп дуслар, име? Гомумән бүгенге кризис заманында миңа калса отышлы. Идән рәхәтләнеп концерт карыйсыз һәм бүләктә отылачаксыз. Инде менә 3нче бүләк турында мин бирегәрәк алып чыгып сөйләп китәчәкмен. Әлеге бүләк менә шушы Рәшид Вагапов исемендәге Татар җыры фестиваленнан искиткеч матур бүләк. Әлеге бүләкләрне шулай күрсәтеп үтәргә кирәктер сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Барыгызга да кызыктыр, име? Мин гомумән сезне ишетмим, әмма дә ләкин беләм. Менә бүгенге концертны карарга җыелган кунаклар, алар барсы да теге яхшы кәефтә, барсының да матур җырлар ишетәсе килә һәм иң мөһиме матур бүләкләрне тослар килә. 3нче җиңүчегә, димәк, безнең әлеге матур бүләкләребез менә шунда куелган искиткеч матур футболка. Монда бар җәмәгать гадәттә менә концертка килеп, сез 2-3 дисканы аласыз. Ә менә монда барлыгы җәмәгать 5 диск булачак. Искиткеч матур җырлар һәм әлбәттә инде менә Рәшид Вагапов исемендәге Татар җыры фестиваленнан менә шушындай матур китап тагын тыгылган. Гомумән Рәшид Вагаповның тарихы, аның башкарган матур җырлары, гомумән безнең татар җыры турында бик күп матур сүзләр һәм матур фикерләр язылган әлеге матур бүлектә. Димәк, хөрмәтле дуслар, әйткәнемчә, берничә минуттан без бүгенге матур концертыбызны башлыйбыз. Мин инде сизәм, гомумән әлеге концертны карарга безнең менә минут, секунд саен тамашачыларыбыз артып бара, барыгызга да яхшы кәефләр. Инде барлык менә проблема, борчуларны онытып, бүген 1 сәгатьтә 15-20 минут эчендә рәхәтләнеп сезнең белән инде аралашырбыз. Аралашу дигәндән инде ул әлбәттә хәзер 21нче гасыр, бу онлайн рәвештә сезнең комментарийларыгызны язырсыз. Мин аларны барсын да укып барырга тырышырмын. Гадәттә инде ул булгач теге интернетның шикләре юк. Безне, димәк, Казаннар гына түгел, башка Татарстаныбызның башка район шәһәрләре, иң мөһиме Татар гына түгел, Россия белән генә шикләнмичә, менә безне узган җәйдә бик матур тур эфир булды. Ул вакытта безне инде хәтта Кушма Штатлардан, Канада, Бразилия, Франция якларына да карадылар. Димәк, хөрмәтле дуслар, әйдәгез, барыгызга да яхшы кәефләр. Берничә мезгилдән бүгенге концертыбызны башлыйбыз. Әйдәгез, җыйналабыз.
Исәннәрмесез, хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хәерле кич, безне онлайн менә шушы мотор концертыбызны караучы мөхтәрәм милләттәшләр. Сезне без Рәшит Вахап исемендәге халыкара татар җыр фестивале лауреатлары кайнар сәламлибез. Инде менә шушы мотор җырларыбызны сезгә ишеттереп, гомумән татар җыр сәнгатендә бийек җырчыларыбыз башкарган җырлары белән сезне таныштырып, менә шулай мотор иттереп сезнең белән аралашу, сөйләшү инде без бер мотор гадәткә керде. Менә әлеге концертка килгәндә инде без дөрестән дә ныклап әзерләндек, чөнки менә шушы вазгияткә карамыйча бүгенге дөньяда килеп туган проблемаларны читкә куеп, без сезнең белән очрашу җаен ниһаять таптык. Татар җыр сәнгатенең бийек улы Рәшит Вагаповның гомумән тормышы, аның иҗаты, ул башкарган җырларны барлау, аның тарихы белән кызыксыну безнең төп бурычыбызның берсе булып тора. Ә менә иң сиңендергәне, хөрмәтле тамашачылар, аның иҗаты, гомумән Рәшит Вагапов башкарган матур җырларны безнең бүгенге көндә дә татар җыр сәнгатендә, татар эстрадасында күп кенә җырчыларыбыз яратып башкаралар. Аның җырлары, аның тарихы, аның сәнгате белән бик матур иттереп, гомумән тирәнтен кызыксыналар. Ә менә иң сиңендергәне, әлеге матур җырларны безнең инде гомумән татар халкының матур уен кораллары, баянга кушып, бергәләп матур итеп җырлау үзен итә. Димәк, хөрмәтле дуслар, менә бүгенге нәкъ шушындый матур концертыбызда без инде сезне көтеп калабыз. Әле кемнәр килеп кушылмаган, әйдәгез, барыбыз да кушылыйк һәм бүгенге концертыбызны без инде ниһаять башларга әзер. Барыгызга да яхшы күңелле кәефләр. Безнең инде җырчыларыбыз әзер, музыкантлар әзер, тавыш операторлары барысы да әзер. Димәк, башларга кирәк. Әйдәгез, хөрмәтле дуслар, менә шушы сәхнәбез түренә Рәшит Вахап исемендәге халыкара татар җыр фестиваленең иң беренче матур җырчы егетен чакырыйк әле. Сезнең алкышлар диелеге, әйдәгез, комментарийлар калдырабыз, фикерегезне языгыз. Димәк, безнең сәхнәбез түрендә, дуслар, Азат Абитов! Маршалыгыз! Хәерле кичләр! Qo'shin qora bo'ying zifa kirpiging bigilladir. Qo'shin qora bo'ying zifa kirpiging bigilladir. Sening ishing jon kesagim filda o'sga qora tusga yuzagim zilladir. Sening ishing jon kesagim filda o'sga qora tusga yuzagim zilladir. Üzüngde, qoş qarası gözüngde, bu zifası üzüngde. Oy tuğanada tuğdan məlle bir də üzüge qorra düzge, ay nur var yüzüngde. Oy tuğanada tuğdan məlle bir də üzüge qorra düzge, ay nur var yüzüngde. Sinasiləri süzümü küp, qoşun qara güzümü kük. Sinasiləri süzümü küp, söylər idim nə sözümünü firdə üzəgə qara düzgə, sirəkə görəmə üzüngdə. Söylər idim nə sözümünü firdə üzəgə qara düzgə, sirəkə görəmə üzüngdə. Bayanda İlyas Şaripov көп кенә лайклар анаймы? Söylər idim nə sözümünü firdə üzəgə qara düzgə, sirəkə görəmə üzüngdə. Söylər idim nə sözümünü firdə üzəgə qara düzgə, sirəkə görəmə üzüngdə. Sirəkə görəmə üzüngdə. Sirəkə görəm üzüngdə. Лайклар, İlyas Şaripov.
Мен Азат Абитов. Хайырлы кичләр, исәннәрмесез, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле дуслар. Әлегенә сез Рәшит Вагапов репертуарынан татар халык җыры Фирдәүскәйне тыңлап үттегез һәм чираттагы җырга килер алдыннан минем сезгә бер генә йомышым бар. Әйдәгез әле, без монда әле җыелып кына киләбез. Шуның өчен һәрберегез язып чыгыгыз әле, кем кайсы авылдан, кайсы районнан, кайсы шәһәрдән, белик әле, кемнәр кайдан безне карыйлар, кемнәр безнең белән әлеге секундларда. Сез яза торыгыз, мин дәвам итәм. Яңа җырларның берсе Сине көтәм. Күктә йолдыз атылгандай, теләк телим ашыгып, чыгарам юлыма дип, күк кабатлый кушылып, гомер буе сине көтәм, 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 сабыр итәм, күңелемдә хыял йөрдем, гомер буе сине көтәм, гомер буе сине көтәм, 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 сабыр итәм, күңелемдә хыял йөрдем, гомер буе сине көтәм. Күктә кояш балкыгандай, синдә балкып чыгалы. Күңелемнән мизгелгә дә чыкканы чагың юк әле. Гомер буе сине көтәм, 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 сабыр итәм, күңелемдә хыял йөрдем, гомер буе сине көтәм, гомер буе сине көтәм, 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 сабыр итәм, күңелемдә хыял йөрдем, гомер буе сине көтәм. Күктә болытлар йөзгәндә, яңгыр булып төшәле. Хыял иткән төшемнән өннәремә күчәле. Гомер буе сине көтәм, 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 сабыр итәм, күңелемдә хыял йөрдем, гомер буе сине көтәм, гомер буе сине көтәм, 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 сабыр итәм, күңелемдә хыял йөрдем, гомер буе сине көтәм. Баянда Ильяс Шарипов. Рәшит Вагапов исемендәге халыкара татар җыры фестивале лауреаты Азат Абитов һәм Ильяс Шарипов. Рәхмәт, рәхмәт егетләр, искиткеч матур чыгыш гомумән. Сезнең чыгыш башлануга мин инде үзебезнең YouTube-ка әлеге ссылка аша кереп үзебезнең концертны күзәтүне алып бардым. Гомумән монда бик күп комментарийлар киләләр, хөрмәтле дуслар, бик зур рәхмәт. Барыгыз да язасыз, барыгыз да менә шулай актив булыгыз, әйдәгез. Менә сезнең менә монда комментарийлар калдыру гомумән безгә ул алкышлар сыман, ямәгез. Шуның өчен әйдәгез, күбрәк язабыз, күбрәк аралашыйк. Гомумән инде менә монда беренче килеп җиткән хатлар бар, мин аларны хәзер укып бетим әле. Монда кайсы төбәкләрдән сез дип сорау биргән игенде без имам менә Азат тагын Азат Абитов та сорады. Мин Азат Абитов сорагач шунда уйландым, хәзер әйтәм, бөтен Чувашия Республикасы Шыгырдан авылыннан әйтәм, бөтен халык яза башлаячак инде. Менә шул яклар гомумән дөрестән дә үзләренең җавапларын бирделәр. Шыгырданга барып җитмәдек, без тукталдык Буада. Буа якларыннан сәлам җиткерәләр.
Bizge şulay uq Sabaha rayonundan selam jitkirerler. Ulyan şäheri, Ulyan yaklары бар hörmətli dostlar. Әйдәгез тагын кайсы районнар, кайсы шәһәрләр, кайсы төбәкләр безнең шуша матур концертыбызны күзәтә. Шулай ук сездән җаваплар көтеп калабыз. Менә җаваплар дигәннән инде мин шулай ук туктап үтәсем килә. Безнең бүгенге концерт барышында биреләчәк сораулар, гомумән инде кичкенә генә торыш иткәндә розыгрышлар турында дип. Мин инде бүгенге концертыбыз башлаган чаллар турында әйтеп беттем. Хөрмәтле достар, кемнәр ишетеп өлгермәгән яңадан игълан итәсем килә. Бүгенге матур концертыбыз барышында без шулай ук сезнең белән матур иттереп сорауларга җавап алып, гомумән бүләкләр ота алачаксыз. Бүләк дигәннән Окша һәм инде Рәшит Вагапов исемендәге шушы татар җыры фестивален оештыручылар, җитәкчеләр искиткеч матур бүләк әзерләделәр. Әлеге бүләкләрне мин сезгә бик теләп тапшырып үтәчәкмен. Барлыгы 3 сорау биреләчәк. Мин инде хәзер аның беренче сорауны гомумән сезгә җиткерергә әзер. Әйдәгез барыбыздагы текәләбез гомумән карыйбыз әлеге сорауны игътибар белән тыңлаячакбыз. Сорауны 2 тапкырына укыйм һәм сез үзегезнең фикерләрегезне, үзегезнең җавапларыгызны язачаксыз. Уенның тәртибе, хөрмәтле достар, бере булай, бар тик бер генә җиңүче булачак. Кем иң беренче дөрес җавапны яза, димәк шул кунагыбызга без инде 500 сум акча җибәрәчәкбез. Менә дөрестән дә теге рәхәт битиме, рәхәт матур мизгел, ул шулай матур итеп концерт карап утырасың һәм бүләк тә ота алачаксың. Димәк достар, хөрмәтле тамашачылар, игътибар, безнең иң беренче сорауыбыз. Бу сезонда Рәшит Вагапов исемендәге халык ара татар җыры фестивале ничәнче тапкыр уздырылачак? Әмәгез, әйдәгез сезнең җавапларыгызны көтеп калабыз. Сорауны кемнәр ишетеп өлгермәде, кемнәр аңлап җиткермәде, яңадан укып бетәсем килә. Хөрмәтле достар, бу сезонда Рәшит Вагапов исемендәге халык ара татар җыры фестивале ничәнче тапкыр уздырылачак? Сезнең җавапларыгызны көтеп калабыз. Рәхмәт игътибарыгыз өчен дип әйтим, чөнки ул дөрестән дә алып баручы өчен иң мөһиме тамашачыны тою, тамашачы белән аралашу. Сез күбрәк комментарийлар язасыз икән, күбрәк җаваплар бирәсез икән. Әлбәттә, бүгенге концерт ул тагын да кызыклы, матур булачак. Без достар, сез җавапларыгызны яза торган арада искиткеч матур җырчыларыбызны шушы сәхнәбезнең нәкъ уртасына игълан итеп, матур җырларны тыңлауны алга таба дәвам итәчәкбез. Бүгенге концертыбызда шулай ук Рәшит Вагапов исемендәге яшь башкаручылар конкурсында төрле елларда җиңүгә ирешкән җырчыларыбыз да чыгыш ясаячак. Димәк, каршы алыгыз. Гомумән әлеге фестивальнең сезнең каршыгызда быелгы лауреатын мин дәшәсем килә. Әлеге кызыбыз искиткеч чибәр, матур. Гомумән аның җырын хәзер бергә тыңлап бетерсез. Казан кызы, хөрмәтле достар, Энҗе Әхмәтҗанова, баянда кабаттан Ильяс Шарипов. Киттек, рәхим итегез. Барыгызга да хәерле кич. Again.
Барыгызга да матур, хәерле кичләр телим. Әле генә башкарып киткән җырым Гали Ильясов иҗатыннан иде, ни өчен икән дип атала. Хәзер инде икенче җырымны башкарып китәсем килә. Илфат Шәйхов көе, Эльвира Сафина сүзләре, чәчәк кебек чаклар. Би тыңлагыз. Әтияне кочагында үтә безнең рәхәт чак. Шуларда сиздермичә кулынлый балачак. Чәчәк кебек матур чаклар күңелле үтсен иде. Һәммә безнең якты матур киләчәк үтсен иде. Чәчәк кебек матур чаклар күңелле үтсен иде. Һәммә безнең якты матур киләчәк үтсен иде. Бездә тырышырбыз биекләр яуларга. Күп юллар арасыннан иң дөресен сайларга. Чәчәк кебек матур чаклар күңелле үтсен иде. Һәммә безнең якты матур киләчәк үтсен иде. Чәчәк кебек матур чаклар күңелле үтсен иде. Һәммә безнең якты матур киләчәк үтсен иде. Чәчәк кебек матур чаклар күңелле үтсен иде. Вахапы фестивалінің інжі біртігі Інжі Ахмеджанова. Баянда Илья Шарипов. Рахмет, қызлар, егіттер. Менә хөрмәтле тамашачылар, гомумән сезгә түгел кемнәр бүгенге әлеге мизгелдә безнең концертыбызны карый. Дөрестән дә җырчыларыбызның матур җырларның гомумән моңнары, аларның тавышлары белән сез дә сокланып утырасыздыр. Ник дигәндә мин инде аны сизәм, чөнки сез комментарийларда үзегезнең фикерегезне калдырасыз, төрле яклардан сәламнәр җиткерәсез. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт әйтәсез безгә хөрмәтле тамашачылар. Гомумән артист халкы өчен ул иң зур уңыш, иң зур бүләк әлбәттә инде сезнең алкышларыгыз. Менә 21 гасыр бүгенге вазiyatка килгәндә иң яхшы әлбәттә инде ул дәрәҗә дип әйтәсем килә артист халкы өчен ул комментарийлар. Менә шул комментарийларыгызны гомумән жәлләмәгез, фикерләрегезне языгыз. Һәм әйтәсем килә, менә бүгенге шушы сәхнәдә чыгыш ясаучы артистларыбыз, алар барысы да безнең инде данлыклы Вахапы фестиваленең лауреатлары, җиңүчеләре, гран-при ияләре. Гомумән без концертыбызны дәвам итәбез. Без инде бүгенге концерт барышында мен кабатлап үтәсем килә, чөнки ул турыдан туры эфир әлеге фикерне һәр вакытта да кабатлап әйтеп торырга кирәк, искә төшереп үтәргә кирәк, чөнки кушылучылар бар, әле яңа гына концертны эшләреннән бушап, менә телефоннарына карап, кирип утырып әлеге матур чыгышны күзәтүчеләр бар. Без инде гомумән сорауларга әйләнеп кайтасыбыз килә. Бүгенге концертыбыз барышында әйткәнемчә инде ул 3 сорау яңгырыячак. Димәк, әлеге сорауларга дөрес җавап бирүчеләргә без бүләкләребезне тапшырачакбыз. Мин беренче соравымны инде җиткердем. Хәзер әлеге сорауның җиңүчесен әлбәттә белдерергә кирәк. Зинһар өчен телефон белән хәзер миңа кызлар ярдәм итәләр. Әз генә пауза, чөнки техника кызларыбыз гомумән җиңүчеләрне барлыйлар, ачыклыйлар. Мин ул арада инде гомумән концертыбыз турында кичкенә таныштырып үтәсем килә. Әйткәнемчә, бүгенге менә шушы лауреатларыбыз Вахапы фестиваленең лауреатлары дип әйттем. Алар дөрестән дә барысы да шундый талантлы егетләр, кызлар, гомумән татар җыр сәнгате белән алар инде җыр аша гына түгел, гомумән тарих белән кызыксына. Бүгенге көндә дә Вахапы фестивалендә чыгыш ясап матур концертлар ишетүче егет кызларыбыз. Мин ул арада соңрак
Demek sınırga жеткерәчәк без гомумән җиңүчеләрне, хөрмәтле дуслар, без ул арада алга таба дәвам итеп хәзер сәхнәбез түренә, шулай ук Вахап фестиваленең якты йолдызы дип әйтәсем килә әлеге егетебез турында. Үзе тумышы белән безнең инде күп кенә мотор җыр, моң татар сәнгатенә шәхесләрне безгә бүләк иткән данлыклы Башкортстан якларыннан талантлы егетебез Артур Шугаипов. Әйдәгез бергәләп каршылыйк әле дуслар. Рәхмәт достым. Ay yanında yaktı yıldız, yine bir yıldızın bana. Medine'm gülgeyim, benim yıldızımına bağırgayım. Medine'm gülgeyim, benim yıldızımına bağırgayım. Kışkırıp jırlap jiberem, mılaygan şaklarında. Medine'm gülgeyim, mılaygan şaklarında bağırgayım. Medine'm gülgeyim, mılaygan şaklarında bağırgayım. Ay yanında yaktı yıldız, Aynur dağlarında. Medine'm gülgeyim, Aynur dağlarında bağırgayım. Medine'm gülgeyim, Aynur dağlarında bağırgayım. Akılda süner, olam yalğızımlığına. Medine'm gülgeyim, olam yalğızımlığına bağırgayım. Medine'm gülgeyim, olam yalğızımlığına Бик зур рәхмәт дуслар, барлык карау тышлар Мәдинә апаларга шушы җырымны башладым һәм инде барлык тамашачыларга багышладым. Киләсе җырга мин чакрасым килә үземнең иҗатташ дустымны Рәнис Габбазовны. Әйдәгез әле каршылыйк әле татар халык җыры Өмме Гөлсем. Şulpanı kalkağaldan tan gelisimini uyata, gelisim tağnan kırğa barıp ay yurağın oynata. Gelisim tağnan kırğa barıp ay yurağın oynata.
Bas eyde Ümmü Gülsüm gidenler bögülsün Basında zür bəxtli şatqılar kürünsün Bas eyde Ümmü Gülsüm gidenler bögülsün Basında zür bəxtli şatqılar kürünsün Gülsüm utta, gülsüm şulta Yigit küngelen yandıra Bikiye şulay sigeninde İşte hayran kaldıra Bikiye şulay sigeninde İşte hayran kaldıran Bas eyde Ümmü Gülsüm gidenler bögülsün Basında zür bəxtli şatqılar kürünsün Bas eyde Ümmü Gülsüm gidenler bögülsün Basında zür bəxtli şatqılar kürünsün Gün dedimi, tün dedimi Arut alını bölmi Yarışta da bizinin Gülsüm aldın kılıkını bilmi Yarışta da bizinin Gülsüm aldın kılıkını bilmi Bas eyde Ümmü Gülsüm gidenler bögülsün Basında zür bəxtli şatqılar kürünsün Bas eyde Ümmü Gülsüm gidenler bögülsün Basında zür bəxtli şatqılar kürünsün Bas eyde Ümmü Gülsüm gidenler bögülsün Basında zür bəxtli şarkıları Big zo'r rahmat do'stlar. Big zo'r rahmat Ranis. Artur Shugayev. Gabbazov. Big zo'r rahmat barizg'ada. Ilasi jir do'stlar, anim ijodkan jillarning birisi Suyam o'zim ishagina Nag'ila Shugayev vakiyi ham so'zlari. Sizning uchun tik sizning ishagina. Barizg'ada yaxshi kayflar. Yıldız izlemim, seni ana dinlemim Yanlarımda benim canım, yanlarımda sügenim Üfteleme sinimine, yaratmayı bit bu dime Yaratam seni bar üzüm şegine Üfteleme sinimine, yaratmayı bit bu dime Yaratam seni bar üzüm şegine Yanlarıma kileni Süyeminde diyeli Süyutlarında yanım canım kürreli Üfkeleme sinimime Yaratmayı bit bu dime Yaratam seni bar üzüm şegine Üfkeleme sinimime Yaratmayı bit bu dime Yaratam seni bar üzüm şegine Yürek yazım seni yine
yürek nazım sinigine Sinde yarat mini şulay bar üzün şegine Üp gelemezsin mine yarat mi bit bu dime Yaratam seni bar üzüm şegine Üp gelemezsin mine yarat mi bit bu dime Yaratam seni bar üzüm şegine Üp gelemezsin mine yarat mi bit bu dime Yaratam seni bar üzüm şegine Üp gelemezsin mine yarat mi bit bu dime Yaratam seni bar üzüm şegine Sinde yarat mini şulay bar üzüm şegine Minde üzüm şegine Big zor rahmet dostlar. İlyas Şaripov. Рәшид Вахапов фестивалінің яқты йылдызы Артур Шугайбов. Ильяс Шарипов. Ой, рәхмәт. Рәхмәт, егетләр. Менә Артурның бит дөрестән дә Башкортстан якларыннан, тумышы белән Башкортстаннан дип чыгардым. Менә әллә Артурның матур җырларын, моңлы тавышын Башкортстан яклары ишетеп алды. Гомумән Артур җырлый башлауга безнең тамашачыларыбыз алар тагын да күбәйделәр, тагын да арттылар. Бик зур рәхмәт Артур матур җырларың өчен. Без достар дәвам итәбез. Инде әз генә сезнең комментарийларга тукталып үтәсебез килә. Бик күп матур фикерләр язасыз, матур комментарийлар калдырасыз. Һәм инде аларның берничәсен мин укып үтәсем килә. Гомумән барсына да инде без укып өлгермәячәкбез. Тәк язганнар. Менә иң беренчесен теге үзеңә дигәндә бит ул иң беренче күз шундый начаем Илназ бик матур алып бара. Молодец, уңышлар телибез сезгә. Бик зур рәхмәт. Молодцы, балалар, яратып карыйм барыгызны да. Исәнмесез, Шыгырданнан бик зур сәлам дигәннәр. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле достар. Гөлсирин Азат турында да язганнар. Фикерләрен тәк Тәләс авылыннан Гөлсирин белән Азатка бик күп сәламнар җиткергәннәр. Бик зур рәхмәт. Һәм фикерләрегезне достар калдырыгыз. Менә язганнар яшьләребез талантлы, шибәр, әдәпле, Аллага шөкер дигәннәр. Сания Әхмәдҗанова язып беткән. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле достар, матур фикерләрегез, матур сүзләрегез өчен. Без инде үзебезнең матур сорауларыбызга әйләнеп кайтабыз. Кичкенә генә теге русча әйткәндә розыгрышка без аны хәзер инде җиңүчеләр ачыклаячакбыз. Мин хөрмәтле достар, бүгенге концерт башланганда гомумән беренче сорауымны биргән идем. Беренче сорау, сез бик күп матур фикерләрегезне язгансыз. Хәзер без аның җиңүчесен билгелибез. Сорау мондыйрак иде, хөрмәтле достар. Бу сезонда Рәшид Вахапов исемендәге Халыкара татар җыры фестивале ничәнче тапкыр уздырылачак? Бик күп матур фикерләр яздыгыз. Гомумән менә сезгә дә ишеттереп укып үтәсем килә. Бәлки кайбер кешеләргә инде комментарийлар күренмидер. Монда төрле фикерләр язганнар, кайберләр язган 21 тапкыр дип, кайберләр 17, 15 тапкыр дигәннәр. Һәм инде 7 тапкыр дип язучылар да бар, 6 тапкыр диючеләр дә бар. Гомумән достар, теге әлеге фестиваль инде гомумән аның тарихы бар, бик озын еллар инде алып барыла, гомумән оештырыла дип әйтәсем килә. Һәм җиңүчене билгелибез, хөрмәтле достар, якынрак килеп утырыгыз, гомумән туганнарыгыз, дусларыгыз булса котларсыз, ишеттерсез әлеге җиңүчене. Иң беренче дөрес җавапны яздылар монда 18 тапкыр дип. Әйдәгез менә өегездә булса да, якын туганнарыгыз булса да бер теге эх дип куйгандыр кайберләр инде сөенгәннәрдер. Әлеге дөрес җавапны язды безнең Регина Мингалеева. Регина, бик зур рәхмәт дөрес җавабың өчен. Дөрестән дә әлеге җавап дөрес. Хөрмәтле достар, кемнәре белми, бу сезонда Рәшид Вахапов исемендәге Халыкара татар җыры фестивале 18нче тапкыр уздырылачак. Һәм инде Регина гомумән Instagram битендә Рәшид Вахапов фонды фестиваль дигән гомумән бит бар. Instagram битенә кереп, шунда директка сез үзегезнең телефон номерыгызны язарга тиеш буласыз. Ямагыз. Һәм инде сезгә әлбәттә без бүләк буларак 500 сум акчаны җибәрәбез. Чын күңелдән котлыйбыз Регина, әлеге җиңүегез белән бик зур рәхмәт. Без достар, теге кемнәр инде дөрес җавап бирергә өлгермәде, кемнәр җавап биреп тәгән аларның гомумән җаваплары дөрес булмады, бердә борчылмагыз. Чөнки әлбәттә без, хөрмәтле тамашачылар, сезнең турыда кайгырттык. Гомумән бүләкләрне күбрәк бирәсебез килә. Шуның өчен икенче сорау хәзер яңгырап үтәчәк. Икенче сорауны инде хәзер үк мин җиткерәм һәм сез җавапларыгызны язырсыз. Хөрмәтле достар, 3 сорау без инде беренчесен сезгә бирдек, җиңүчене ачыкладык. Икенче сорау мондыйрак, хөрмәтле достар. Рәнис Габбасов 2017 елда Рәшид Вахапов фестивалендә катнашып Гран-прига ия булды.
аңа кадәр 2015 елда фестивальдә катнашкан булган икән. Сорау: Рәниз Габбазов беренче тапкыр катнашканда ничәнче урынга лаек булган? Кыскасы, дуслар, әйдәгез әзгенә актарабыз гомумән Instagram битләрен, гомумән Рәниснең туганнары, дуслары белән аралашсагыз, фикерләшсәгез дә була, җавапны тизрәк эзләп табыйк. Дөрестән дә сорау катлаулырак монса беренчесенә караганда күпкә катлаулы. 2015 елда, кыскача гына әйтсәк, 2015 елда Рәниз Габбазов ничәнче урынга лаек булган әлеге фестивальдә? Сезнең җавапларыгызны көтеп калабыз. Барыгызга да яхшы күңелле кәефләр һәм зинһар өчен әйдәгез комментарийларда калдырыгыз әле. Концертыбыз сезгә ошыймы? Мондый концертларны ешрак оештырырга кирәкме? Гомумән матур җырлар, алар теге яхшы фикердә безгә гомумән булыша. Әйтәләр бит теге тәнкыйть конфет түгел дип. Әгәр дә тәнкыйтьләрегез була икән, шулай языгыз, ямагыз, һәрберегез үз фикерләрегезне калыгыз. Инде менә бу фестивальгә килгәндә, дөрестән дә Вагап фестивалендә инде җырчылар гына түгел, шулай ук беләсез, музыкаль уен кораллары буенча да анда инде матур бәйге булды. Һәм аның җәмәгать җиңүчесен хәзер бирегә чакырасым килә. Гомумән Рәшид Вагап фестиваленең шулай ук якын дусты дип әйтәсем килә. Иҗатташ дусты. Гомумән бер генә концертларда аның матур баян көйләрсез узмый. Әле егетебез үзе чыгышы белән Күкмара якларыннан бик талантлы, матур, яхшы көйләр белән китүче егетебез. Әлбәттә аны чыгарганчы матур шигырьләр дә кирәктерме? Уйна әле гармон, тарат моң, җылы тәле җанны иркәлә. Бер моңланыйк, бер җырлашыйк әле йөрәкләргә кадәр үтсәнә. Каршылыгыз сәхнәбез түрендә Ильяс Шарипов. Рәхим ит, достым. Издерәле давай. Хоп! Ильяс Шарипов.
Рәшид Вағау фестиваль җиңүчесе Ильяс Шарипов. Бик зур рәхмәт Ильяс достым, матур көйләрең өчен. Гомумән, дуслар, инде мин Ильяска шаккатам. Менә концерт барышында да, концерт алдында да мин сорау бирәм. Мәйтәм, менә гади генә ул уйнау түгел име? Һәр вакытта да үзенчәлекле. Менә шушылай матур иттереп, шушы матур гармонда әле иң мөһиме бияләй киеп уйнап карады җәмәгать, диме? Ул бит дөрестән дә шундый сабырлык сорый. Әмма дә ләкин әле уйнау гына түгел, иң мөһиме менә тамашачылар каршысында матур итеп елмаеп тору. Бик зур рәхмәт Ильяс, сиңа уңышлар телибез. Инде әле яңа Ильяс уйнаганда мин шулай ук тиз генә комментарийларыгызны укып чыктым. Бик күп комментарийлар шулай ук калдырасыз. Инде җавапларны дагын икенче соравыбызга менә Рәниз Габбазов ничәнче урынны яулаган 2013 елда Вагап фестивалендә дигәндә, инде комментарийларны мин күрдем. Тагын әле фикерләрегезне языгыз, алай гына шикләнмәгез. Бар араларында дөрес җавап, бар араларында дөрес түгел җавап дип мин хәзер әйтмим. Чөнки соңрак булачак, аз гына теге интрига дигән әйбер булырга тиеш. Комментарийларда шулай язганнар, Илнас, син үзең кайсы яктан буласың дип, мин үзем тумышым белән Саба районыннан һәм Вагап фестиваленең лауреаты булмасам да, инде 2011-2012 елларда без Вагапов фонды белән матур эшчәнлек алып барабыз һәм инде күп кенә концертларында тамашачылар сезнең белән инде без очраштык. Без алга таба дәвам итәбез. Гомумән чираттагы хәзер сәхнәбез турында чыгачак җырчы кызыбыз турында әз генә бераз тарих сөйләп үтәсем килә. Гомумән әлеге җырчы кызыбыз инде кичкенәдән гомумән сәхнәне, иҗатны, моңны яраткан әнҗе бертек булган. Ул дөрестән дә кичкенәдән инде авыл клубларында үзенең туган ягында җырлап йөрсә дә, әз генә үсә башлагач, гомумән сәхнәдән читләшкән. Ничектер сәхнәгә чыгып җырлау аңа бер зур көч, зур сабырлык таләп иткән дип әйтәсем килә. Әнисе әлеге җырчы кызны гомумән тамашачылар янына үзенең туган ягында матур сәхнәләргә чыгарасы килә, шул кадәр теләге көчле булган. Хәтта шушы кичкенә кызыбызның шул кадәр сәхнәгә чыгарасы килеп, әнисе җырларга чыгыр алдыннан аны шиметеп чыгарып җибәрә. Дөрестән дә нәкъ шулай дуслар, чөнки нәкъ әлеге җырчыбыз үзе сөйләде, һәм инде сәхнәгә чыгып басканнан соң җырның башыннан ахырына кадәр күз алдыгызга китерегез. 3 минут дәверендә ул җылый үзенең матур җырын башкара. Халык инде моны әлбәттә алкышларга күмә. Кем турында инде сөйләгәнегезне күпләр сизгәнсездер, име җәмәгать. Ул дөрестән дә сез бүген концертның башыннан әлеге мизгеленә кадәр күпләрегез көтеп утырадыр. Ул инде Рәшид Вагау фестиваленең шулай ук лауреаты, шулай ук әнҗе бертеге искиткеч матур тавышлы гүзәл затыбыз. Дөрес дуслар, инде комментарийларда калдыра башладыгыз бугай. Ул дөрестән дә Гөлсирин Абдуллина дуслар. Бергәләп көчле кул чабулар, алкышлар белән бирегә сине дәшәбез. Гөлсирин Абдуллина.
Бик зур рахмәт. Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Мин бүген бик шатмын шушы онлайн концертта чыгыш ясауыма. Әле генә сез Чингиз Абызов киенә, Ризван Чингиз Абызов киенә, Разил Валиев сүзләренә «Мин бит синсез тора алмам» дигән җыр тыңлап үттегез. Хәзер инде бик рәхәтләнеп, үземнең яраткан җырымны башкару тәсем килә. Резон Хаким көе Марат Кабиров сүзләре. Эй бу гомер елгалары. Шарипов. Tağın bir yıl yine buzulu yazmışım ormanların kaygılarını adaştıra Яңа yıl buranları Яңа yıl buranları Ява karlar, яңа karlar Яңа yılının karı ява Kar üstüne uşak bulur Yaşlık yıllarımız yanar Ява karlar, яңа karlar Яңа yılının karı ява Kar üstüne uşak bulur
Yaşlık yıllar mı Рәшид Вахап исемендәге халыкара татар җыры фестивале лауреатлары Азат Абитов, Гөлсирин Абдуллина. Ой! Рәхмәт. Искиткеч матур гаилә, искиткеч матур дуэт дип генә әйтәсем килә. Гомумән минем фикер генә түгел, хөрмәтле дуслар, әлбәттә ул сезнең фикерегез. Тамашачылар инде монда үз фикерләрен язалар, комментарийлар калдыралар. Менә Гөлсирин белән гомумән Азат җырлагач, оларға бағышланған комментарийді оқып кетейм әлі. Дания Шигапова yazған дуэт искиткеш Азат Гүлсирин сәлемет болығыз дегендер. Бик зор рахмет. Гомумән бірнеше шулай ук фикергә тукталып үтәм. Минсул Минханова бәхетле тигез гомерләр сезгә искиткеш матур җырлыйсыз дигәннәр. Бик зур рахмет һәм инде аңа кадәр бит инде безнең Илья Шарипов матур көйләр яңгыратып беткән. Менә монда Ильясны да бик күп матур фикерләр калдырганнар, алкышлар, кул чабулар. Бик зур рәхмәт, тамашачылар. Без исә инде гомумән сорауларга әйләнеп кайтабыз. Әйткәнемчә, бүгенге концертыбызның башыннан ахырына кадәр 3 сорау булачак. Димәк, 3 җиңүче, 2 дөрес җавапка инде без 500 сум телефоннарыгызга салабыз. Беренче җиңүче инде без ачыкладык. Димәк, ачыклар мизгел килеп җитте безнең икенче җиңүчебезне. Сорау мондыйрак булды. Рәшид Вагапов фестивальның лауреаты, гран-при иясе Рәниз Габбазов. Беренче тапкыр әлеге фестивальдә ул исегезгә төшерәм 2015 елда катнаша. Һәм Рәниз әлеге фестивальдә катнашып 2015 елда ниндидер урын яулый. Гомумән сорау, ул ничәнче урын яулаган 2015 елда? Монда инде күп фикерләр калдырдыгыз. Мин аны укып үтәсем килә. Бик зур рәхмәт фикерләрегезгә, катнашуыгыз өчен. Тек. Менә монда фикерләр, анда язганнар, гомумән беренче урын алган, икенче урын алган, өченче урын алган дип язганнар. Ләйсән Сайбетдин язган иң беренче комментарийны ул калдырды, икенче урын дигән. Так, фан-клуб Илсия Бәдретдинованың беренче урынга лаек булган дигәннәр. Беренче урын Рәниз 2015 елда беренче урында була дигән Дания Шигапова язган. Рәхмәт. Әмма дә ләкин достар, җиңүчене билгеләр вакыт килеп җиткәндер. Безнең инде дөрес җавап әлбәттә 2015 елда Рәниз Габбазов Вагапов фестивалендә 2015 елда ул 3нче урынны яулый. Дөрестән дә әлеге дөрес җавап бар һәм ул иң беренче дөрес җавапны язучы Резида Шарипова. Без чын күңелдән котлыйбыз, әлбәттә алкышларны мин бүләк итәм, калган тамашачыларда комментарийларда Резиданы котлап үтерсез дип өметләнеп калам. Резида Шарипова котлыйм әлеге җиңүегез белән. Дөрестән дә Рәниз 2015 елда Вагапов фестивалендә 3нче урынны яулаган иде. Гомумән үзегезнең бүләкне алыр өчен Вагапов Фест Instagramда аккаунт бар. Вагапов Фест дип атала. Сез шунда керәсез, директка язасыз. Текст үзегезгә җайлы, уңайлы текстны ялыйсыз. Татарча мөмкин, русча язарга. Гомумән бик зур рәхмәт, уңышлар телибез. Менә ни өчен мин инде Рәниз Вагапов дип ышкындырдым. Дөрестән дә хәзер менә моның өчен окланасы килә үземнең. Ник дигәндә, гомумән Рәшид Вагаповның матур җырларын инде без үзебез дә кичкенәдән яратып тыңлап үстек. Аның моңлы тавышы, моңлы җырлары һәм миңа калса, менә Рәниз Габбазовсындагы инде нәкъ шул дәрәҗәдә матур җырлый дип үземнең минем игълан итәсем килә. Ник дигәндә хәзер менә нәкъ үзенең моңлы тавышы белән, матур җырлары белән якынча Рәшид Вагапов тавышына да ия булган сәхнәбез түрендә Рәниз Габбазов каршы алыгыз. Бергәләп. Картаябыз инде димәгез, гомердә дип кимәгез. Балаларны күтәришеп, аныкларны үстеришеп, яшәгез яратылып сөеп, картаерга вакыт юк диеп. Хәерле кичләр дуслар! Комментарийларны укып барабыз дуслар, карап барабыз. Аруталусыз эшләгәнсез, ал-ял белмичә яшәгәнсез, яшьлек үткәнен сизмәгәнсез, гомер үткәнен күрмәгәнсез. Hey! Картаябыз инде димәгез,
diye Yaşagın yaratılıp diyip Varsayırga vakit yok diye Siz bulganğa dünyalar matur matur Siz bulganğa yemli taң atur Yaşagın serimiz yaşlardan yaşlardan Görüp hürmet duyup yaratur Varsa yabız indi demegiz demegiz Ömürte deyip gimegiz Balalarını kütterişip anıklarını üstürüşüp Yaşagın yaratılıp sıyıp Varsayırga vakit yok diye Yaşagın yaratılıp sıyıp Varsayırga vakit yok diye İlyas Sola Arutalusuz işlegensiz Al yağ bilmişe yaşagensiz Yaşlı gütlenin sizmegensiz Ömür ütkenin kürmegensiz Hey! Varsa yağmız indi demegiz demegiz Ömür üte deyip gimegiz Balalarını kütterişip anıklarını üstürüşüp Yaşagın yaratılıp sıyıp Varsayırga vakit yok diye Varsa yalnız indi demegiz demegiz Ömür üte deyip gimegiz Balalarını kütterişip anıklarını üstürüşüp Yaşagın yaratılıp sıyıp Varsayırga vakit yok diye Yaşagın yaratılıp sıyıp Varsayırga vakit yok diye Big zor rahmet barыңызға да big zor rahmet. İlyas Шарипов. Hayırlı kişiler, kıymetli tamaşaçılar, nihayet миңа да ишенешерге de vakit келип жетті. Қазір инде өзімнің шыраттағы жырымды бөлек етесім келе, ол жыр 2 yılını Яңа Татар жыр фестивалінде жеңуші болды достар. Шулай етіп Гүзәлия кие, Рауза Хафизова сөздері. Аллаға шүкір, кеттік достар.
Yatmayım yazmışka min bir seni güne sağlığım Günelime turlağı bilen Gülüşene var bayılığım Beri güne yaşımız şirine Yaşamim başımıyım Babadılarına yazsın her gün Allah'a şükür diyiz Beri güne yaşımız şirine Yaşamim başımıyım Babadılarına yazsın her gün Allah'a şükür diyeyim Babadılarına yazsın her gün Allah'a şükür Reniz Ғаббасов, Бик рахмет барыгызга да, бик рахмет. Илья Шарипов. Өзümнің ижатташ достарымны шақырасып келе, анара шақырымын. Бик рахмет. Ник дегенде безнең инде 3нче сорауыбызда әзер хөрмәтле достар, җиңүчегә инде без әлбәттә Вага фестиваленнән искиткеч матур бүләк бирәчәкбез. Димәк 3нче сорауны укып бетәсем килә. Мондайрак сорау, игътибар белән тыңлагыз башыннан ук. Синең белән очрашулар язмыш күлүе булган. Назга сусаган йөрәкне бозга төрүе булган. Бу шигырь юллары кайсы җырдан һәм кемнең репертуарыннан? Хөрмәтле достар, сезнең комментарийлар рәвешендә җавапларыгызны көтеп калабыз. Әлегә безнең бүгенге концертыбызның чираттагы нукта куя торган бер матур җыры. Хөрмәтле достар, әйдәгез, җырлаш достарны бәйтәсем килә, барыгызны чакырабыз. Димәк, җыр тыңлаганнарда сезнең фикерләр китек. Рәхим итегез. Мен шақырдым инде, менә хан шақырам. Әйдәгез, достар. Хушлашу җыры. Sağ bul indi, dusqay xushbəxil bul. Yakını doskay janda kitəşək Kuşlaşını her şah uçraşu deyip Vəqdə ində bizə kiləşək Kuşlaşını her şah uçraşu deyip Vəqdə ində bizə kiləşək Sizgə də dəşəbil bugün Sizlik bezim bir bəyrəm Məngəlik zırlar bizi Sizlik bezim bir bəyrəm Məngəlik zırlar bizi Hürmetli dostlar, zor rəhmət bizimə bulğanğa Bir bizning qadrini bilik Sağınıp gider bir sıçraşını Şermelendirmiş yandırsın Sağınıp gider bir sıçraşını Şermelendirmiş yandırsın
рәхмәт, егетләр, кызлар, хөрмәтле тамашачылар. Инде әлеге матур җыр барышында безнең 3нче сорауга да дөрес җавап килеп иреште. Һәм әлеге сорауга иң беренче дөрес җавап бирүче Сания Әхмәтҗанова булды. Үткәннәрне сагынмыйм. Азат Абидов башкаруында, әлбәттә. Хөрмәтле дуслар, кадерле кунаклар, инде ни дисәк тә һәр нәрсәнең башы булган кебек ахырда була. Бүгенге концертыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Иң зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә Рәшид Вахапов фестиваленә, бүгенге концертны оештыручыларга һәм сезгә бүген матур җырларын, матур көйләрен яңгыраткан егет кызларга һәм иң зур рәхмәтебез хөрмәтле тамашачылар сезгә киләсе очрашуларга кадәр. Иң мөһиме, һәрберебездә туган якларыбызда бәхетле мул яшик. Концерт бетте. Киләсе очрашуларга кадәр пока-пока.